1996 елдың 1-2 февралендә Баймак район һәм кала мәдәният йортында Башкорт халык бәйгесе байыкты башкаручылар бәйгеһе үткәрелде. Билдәле булуынса, элек йыеннарда курайчылар, яраучылар, сәсәндәр, бәйгүчеләрнең бәйгеләре үткәрелгәндә, бәйгүчеләр бәйгеһенең үз шартлары булган. Шулай да касанда булса бер байык яки башка бер бәйгү буенча бәйге үткәрелүе турында тарихта билдәле түгел. Ягъни Баймакта яңа юла, яңа мәдәни традиция тууды дип икләнүһез әйтеп була. Башкорт бәйгесенең нигезендә иң беренче нәүбәттә тарих һәм импровизация икәне мәгълүм. Бәйге белгечләре, мәсәлән, Лидия Нагаева раславынча, күп бәйгеләр борын кобайыр башкарылган сакта башкарыла торган булган. Адак айрым жанр булып киткән, әмма эпик йөкмәткеһе характеры югалмаган. Һич шикһез байык бәйгеләре ошондайдар рәтендә. Был бәйгедә без 18-19 быуаттарда яшәгән Йор-Һүҙле Сәсән, Курайсы, дәһшәтле башкорт ихтилалларының уртаһында булган яугир, легендар байыктың образын күрәбез. Байык бәйгеһенең идеяһын бынан 3 ел элек Баймак кала һәм район хакимиятының ул сактагы башлыгы Әкрәм Әгъзәм улы Нигъмәтуллин күтәреп сыккан. Төрле мәшәкать, шул исәптән үткән елгы корылык бәйгене бераз тоткарланы. Уга әзерлек осорында талантлы хореограф Бәйү Сәсән Яудат Бекбирдин төрле төбәк ыруларның үзенә генә хас бәйү элементларын кулланып, берничә яңа бәйү куйган. Иң мөһиме, халыкта бәйү импровизация традициялары һаклана. Беренче турда бөтә район дигәндәй катнашып, икенче турга 6 тиктәләп бәйүсе үтте. Әле 3нче турдан өдөктәр тәкъдим итәбез. 1812 елга Ватан уңышында егіп қайтқан батырларды 102 яшьлек Сәсән, Байык Сәсән һәм Әхмәт Сәсән дигән җыр менән каршы алган. Ошонан һоң бәйүчеләр бәйү алгандар, курайчылар көй сыгаргандар. Менә шулай улым, Байыктың тарихы. Баймак калаһынан Артур Юлыев. Артур Юлыев балалар арасында беренче дәрәҗә дипломга лайык булды. Танылган халык бәйүчесе Денислам Искушинның укучылары. Ишмырда авылынан Илмир Янбаковка 4 яшь. Баймак калаһынан Фаид Усмановка 4 яшь. Буранбай авылынан Рамил Кутосов.
Баймак калаһынан Нурия Әхмәтова. Буранбай авылынан Мустафа Кутосов. Темәс авылынан Әсхат Нурмөхәмәтов үтәргән байыгын башкара. Бәюде сәхнәгә Яудәт Битбирзин куйган. Сура районы Инәк авылынан Ләлә Дәминова кызлар байыгын башкара. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кула. Бүгенге ор куласыларыңдан барыгынан да сәлам. Диге, шулай уктук, сәлам. Кула. Синең көйең яртылашты, эне шул нисек ала? Я басып карале. Так. Әбделкәрим авылынан Азамат Кәримов Туңгаур байыгын башкара. Бәю сәхнәле беренче тапкыр. Бәюде сәхнәгә Яудәт Битбирзин куйган. Курайда яшь һәләтле курайсы Раил Хасанов.
Етім қалдырып қойма. Түнгі өрден кире сыққанса. Қорайса қалалым, ені саға. Бейтмейінсе, айламай тұрған. Қора қайғында қаманы бешкендер, барып есіп олауыз. Баймак қалаһынан Фәрзәнә Бикбирлина Тамян байыгын башкара. Баймак қалаһынан Айгөл Сырлыбаева. Колсыра ауылынан Айытқол Сәлихов. Куянтау ауылынан аталы улы Урал һәм Юнер Ботқоновтар Усан байыгын башкара.
Таулыкай авылынан Әнвәр Солтангелдин. Буранбай авылынан Зарифа Аралбаева кыздар байыгын башкара. Быйылды сәхнәгә Яудат Бикбирдин куйган. Зарифаның ире курайсы һәм баянсы Фәттах Аралбаев оста бәйтүсе музыкант дигән баһага лайык булды. Элек карга буткаһы уендарында кыз кырсынды еңгәләре, апай-инәйләре тирәтләп бәйтә торган булган. Таулыкай авылыннан Рәйсә апай Абдуллина борынгы тирәтләү өлгеһен ишеттерә. Елайыр совхозынан Нияз Байегетов үзе алган карт байык быйыуын башкара.
Абзак авылынан Рахимян агай Асылбаевка киләһе ел 70 яшь тула. Дәртенә яшь егетләрнең күзе кызырлык. Рахимян агайга уйнаган Хәбир Курайсы Байтимиров оста бейтүсе Курайсы тигән багага лайык булды. Баймак калаһынан Эльвина Сәвәрбаева. Değilse kevseriye, dünyala verevine. Değilse kevseriye, dünyala verevine. Matın ikken kiyime, hıklanırlık beyivi. Matın ikken kiyime, hıklanırlık beyivi. Hüsnine, üzerine, yuvarlası yüzüne. Beyive kevseriye, hıklanır adam kövü. Reşmişe atan kövü, dinmişlat ağan kövü. Ukkine, yürürken tüzgine. Ярат авылынан Кәүсәрия Заманова тәүдә Ильяс Сәсән Дәүләтбаевтың һамагына, артабан Курайына бейне. Баймак калаһынан Гомәр Мөхәммәтяров Яугир байык бейеүен башкара.
Исән авылынан Гөлназ Буранғолова. Акмырын авылынан Ишбулды Хәсәнов. Акмырын авылынан Алтынбай Дурдыев.
Мирамит авылынан Әлфия Дәүләтова һәм Рәйфә Гумарова Киня бай-байгын башкара. Бәйеүдә сәхнәгә Яудат Бикбирин куйган. Курайслары Рамил Хәсәнов оста бәйтеүче музыкант баһаһына лайык булды. Таулыкай авылынан Рим Байегетов төп приз, гран-призы яуланы. Şunu aytgım keler. Oşu beýüderdi qarap oturup, halyk ýaşaýt digen oý keler. Beýüdi qarap oturup, halyktyň küsü, anyň sabırlygy, anyň karakteri görünär. Bayık buwattan buwatga keler. Uny Parijga ingendeler diýgenler. Nendigine haban toýda almaýyk, nendigine bayramda almaýyk, nendigine mejlisde almaýyk. Bayıky bir mejlisde ötmeýdi. Ýaşaýyn bayık. Бәйге булгас, әлбәттә, еңүчеләре була. Ир-ат, катын-кыз, бала-сагanyň бәйүдәре айрым баһаланды. Беренче тур һәр авылда үткәрелгән дип әйткәйнек инде. Икенче турга үткән һәр бәйүсе 50 мең һум менән бүләкләнде. Беренче турга үткәннәре затлырак бүләк менән бүләкләнде. 4 яшьлек Илмир Ямбаков менән Фаит Усмановтар иң яшь еңүчеләр. Алтынбай агай Дурдыев тамашасы һөйү призы. Ишбулда агай Хәсәнов үзенчәлекле бәйү өчен призы. Рахимян агай Асылбаев иң өлкән яшьтәге бәйүсе призы. Артур Юлыев баллар араһында беренче дәрәҗәле диплом. Айгөл Сырлыбаева баллар араһында икенче дәрәҗәле диплом. Эльвина Сәвәрбаева катын-кыз араһында 3нче дәрәҗә диплом. Зарифа Аралбаева катын-кыз араһында 2нче дәрәҗә диплом. Фәрзәнә Бикбирдина катын-кыз араһында 3нче дәрәҗә диплом. Әлфия Дәүләтова, Рәйфә Гумарова катын-кыз араһында 1нче дәрәҗә диплом.
Mustafa Kutosov 3-nче дәрәҗә диплом. Асхат Нурмөхәмәтов 2-нче дәрәҗә диплом. Азамат Кәримов 1-нче дәрәҗә диплом. Рим Байегитов Гран-при, ягъни төп приз. Талантлы бәйү сәсәне Яудат Бикбирдиндин фидакар хезмәте айрым билдәләп үтелде. Байгының багымсызлары Саматлор фирма директоры Яңавыл егете, Баймак кияүе Ахуньян Хатмуллин, Ленин орденлы Елайыр совхоз техникумы директоры Рим Сыңгызов, Баймак бәләкәй предприятие директоры Велюр Рахимгулов һәм Сибай элеваторы директоры Акрам Нигъматуллин башкорт халык бәйү сәнгатен һөйүләрен конкрет эш, матди ярдәм белән күрһәттеләр. Бәйү байрамы үткәрү мына бер ике жыл да безнең искә төшкәйне. Чөнки ул вакытта бездә бик күп бәйү тәгип чыкты. Изак бәйү, Фәтәү бәйү һәм башкалар. Нәбәт байыктан тубарай. Шуга без Яуда төстәгән мәтәм бик байык бәйү алган. Чөнки безнең райондан гомер буе безнең мәшһүр бәйүче Мөхәммәд Рабиев албәттә дөньяга күрәтте. Һәм безнең бәйүләрнең атагы бит ул байык. Шунда фикер туды. Бүген дә без үзебезнең Murat'la yürüyüştük. Hem bizim ayıp bugün yandan türüldü. Yandan dünyaya kayıttı, yaşadı. Neğinde ve yanına Allah bir havul. Ne bunu bizim halkın tüm bir yuvut kalırsa. Bayıp bir yuvut bütün yığı taratılarak, bizim halka, başka halka kuretilerek, şunsu bana bu bir yuvut bizim başlayan tevhid piyaneri Mehmetay'a havulup dileği. Tamamen yolun bizim yaşta devam ettiğini. Hürmetli tuğanlar, bu bayık bayramı үткәрүгә килеп итеп анда катнашуым өчен мин шатмын. Чөнки мин сабый вакыттан ук байыкты биеп башладым мына бүген генә күренгән 4 яшьлек балалар шикелле биеп. Шуннан ир егет булгас сахнага чыгарга талпынып Уфага барып ансамбльдә эшләп şu bayıkta alıp barıp görünüp barıp inges de şunda zor artistlerden üretine bakıp koydum. Bu bayık beyiği kubirde beyiği adımı bilen atla öttü. Eğer de indi hesaplaham benim beyiği ötken adım 50 nisa kilometr bulgandır ki oylayım. Ama çünkü hazır indi 50'den aşağı yıl benim. Şuğa bugün men şatmın, buna onday gururlu, şatlıklı bayramda katlaşığım için. Men bayık bütken metip uylanıp durganım. Hazır bunda büyüslerden aldında sırp birge korkup duram. Men sahnaga sarga uylamayrak kelgen idim, no? Kalay ta? Gavdamды көрүп калагы энди бүгүн болмагала.
Ишек шахтая. Халкыбыздың матур йолаһы буенча Баймак фирмаһы директоры Вилюр Рәхимгулов легендар биюсегә үзенең фирмаһы теккән башкорт милли киемен бүләк итә. Байык бәйгеһе легендар биюсенең эстафетаһын ошо балалар кабул итәсәгенә, башкорт халык бию традициялары күсәгилешлеге өдөлмәясәгенә шик калдырманы. Иншалла шулай булһын.